Ел сайындан біз мұнда матур еттіріп келеміз. Өзі біздің ауылымызды күләп, өзі біздің ауылымыз ел сайындан да яңы формулар кіртәбіз енді міне яңа табыз, өзі біздің ауылымызны. Бізге мұнда бұлырға, бұл Сабантуйда участие принимайттерге енді біздің Нұрлатырға бізге біз бик ғұрланабыз шынарға. Шының үшін мұнда біз өзі біздің тұрмышымызды көрсетеміз, өзі біздің халқымыздың ауылыны көрсетеміз, ешік халқымыз тұра, бітім милләтлер ешік тұра. Сабантуй узатырған мирный бистәсе қойынлығында құрылған ұнлап импровизацияленген ауылының бірсен Нұрлатныққа еді. Татарның тұрмыш күн күрешін шағылдырған Нұрлат йұртынан күні бойы халық үзілмәді. Көплер бірінші ширатта музей йұртқа кіріге ашықты. Сабантуйға біз бек тұрышып, бек жиынып келдік. Татары ызбасын құды музей экспонатлардан тұтырдық. Мұнда енді 250 музей экспонат әп келдік. Бек қызық, бек раритет экспонатларына да келдік. Мұна жаңағына табылған сәке, жақты күлден әп келдік. Жаңағына табылған бала крабат әп келдік. Һәм инде даже Курманай мәдрәсәсенең музейыннан менә шушы шкафны алып килдек. Ник дисәң, кунаклар бик күп. Музейыбызны популяр ясарга тырыштык инде. Шулай итеп халыгыбыз күреп торасыз. Бик күп кунакларыбыз килә музейга. Хәйер, Тулайым Нурлат йорты үзедә музейны хәтерләтте. Татарның милли гырыф гадәтләрен шагылдырган мәйданчыклар биредә унлап булды. Тере кәҗә йөгереп йөрүче мал ихатасы, Нурлат кырларында үскән ашлыктан тартырылган онны сатып торучы тегермәнче, умарталык, басуда ялга туктаган урак уручылар, авыл күлендә йөзеп йөрүче каз, үрдәк, безнең йортка керүчеләр алар белән кызыксынып танышты. Араларында чит ил кешеләре дә күп иде. Это огромный праздник для татарского народа. Бу татар халкы өчен зур бәйрәм. Ул ел сайын безне үзенә җыя. Бик кызык, ошый. Монда кеше татар мәдәнияты белән якыннан таныша. Татарстанда яшәүче халыклар тормыш көнкүрешен күзаллый. Sabantuy'un birinci tepkir kuleleri. Çok güzel, yani geçmişlerini unutmamışlar. Örf ve adetlerini de devam ettiriyorlar. Bu büyük motor bir beyram. Halkın özünün ütkeninin mağun kürsətədi, ispat ete. Özünün tarihin yaratığın, ütkenin. Абдурахман рус телен әйбәт белә булып чыкты. Ә инде тел барьеры булучыларга мәйданда шәһәребезнең икенче мәктәбен тәмамлаган Екатерина Грах ярдәмгә килде. Нурлат йорты буенча инглиз телендә экскурсияны ул уздырды. Сегодня в этот замечательный праздник в Сабантуй. Бүгенге матур бәйрәмдә мин Нурлат йортына килүче кунаклар өчен инглиз телендә экскурсия уздырам. Алар безнең мәдәният белән кызыксына. Йорт умарталыкны күрсәтәбез. Безнең бай, зур традицияле Нурлат районыбыз белән таныштырам. Нурлат йорты казанлыларны һәм шәһәр кунакларын дәртле җыр, музыка, төрле спорт уеннары белән үзенә җәлеп итте. Теләүчеләр өчен чәй эчеп тамак ялгап алу урыны бар иде. Берничә ел элек безнең шәһәрдә узган Геройлар бәйрәменә килгән республиканың легендар шәхесләре дә Нурлат йортында кунак булып чыкты. Праздник, который для нашего татарского народа. Безнең татар һәм барлык башка халыклар өчен Сабантуй зур бәйрәм. Бу Россия халыкларының берләшүе. Иң мөһиме, без бердәм гаилә булып яшибез. Бүгенге Сабантуйга килгәндә шуны искәртер идем. Бу бәйрәмне оештыру Казан һәм республика районнары тырышлыгы нәтиҗәсе. Халыкның бердәмлеген, Татарстанның чәчәк атуын, үсештә булуын күрсәтү өчен зур эш башкарылган. Хочется пожелать всем труженикам Нурлатского района. Нурлатта яшәүче һәр кемгә эшләрендә уңышлар, бәхет телисе килә. Сез бик эшчән халык. Нурлат кебек районнар белән нык һәм көчле бит безнең Татарстан. Сабантуй башланыр алдыннан милли шәһәрчекләрне Татарстан Республикасы президенты вазифаларын башкаручы Рөстәм Миннеханов та карап узды. Нурлат йортына югары бәя бирде ул. Шулай булмыйни, башкала Сабантуйын күтәрүче республиканың 11 районының берсе Нурлат булу үзе зур дәрәҗә бит.